Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. НТР каналында сез көн темасы тапшырын карайсыз. Студияда сезнең белән алып баручы мин Гөлназ Кашаева. Элек-электән татар яшәгән һәр төбәктә хаз өмәсе үткәрелгән. Төбәгенә карап аның әзме-күпме нишкәлекләре үзгәрде, әмма асылы шулык. Борынгы йылла хаз өмәсе турында бүген без Кылмакчы авылының китапханәчесе Дания Гайфиева белән бу теманы ачыкларбыз. Исәнмесез, Дания ханым? Исәнмесез, Гөлназ. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Дания Халиловна, күз ахырында, әлбәттә, матур бәйрәм уздыра торган чорда, артистлар катнашында, саф һавада, табигать пешмагында, 8 декабрь көнне Кылмакчы авылында Қуаз өмәсе зурлап үткәрле. Һәм инде аның ойыштырушы сез буларақ, шуңа күрә аның сырларын һәм ойыштыру моментларын сөйләп китсәгез иде. Әйе, Гөлназ, безнең ауылда Кылмакчыда инде 2 ел бик матур иттереп Қуаз өмәсе уздырган идек. Ә быел инде шул чараны бик матур узгач зурлап Мәдәният йорты белән берлектә авыл советы башлыгы Лебедев Владимир Александрович белән берләштерелгән үзәк китапханә ярдәме белән зурлап, зур масштабта уздырырга булдык. Быел Казымәбез Файзутдиновлар Зинур абый белән Вәсилә йортында узачак. Бик күңелле булыр дип көтәбез. Чарабызда зур артистлар катнашачак. Аннан соң хужалар килгән кунакларны үзләренең капкатыбыннан каршы алып, ишек алдындагы фотозоналар белән таныштырып, чәй өстәле янында, каз майында пешкән коймаклар белән сыйлаячаклар. Дания Халиловна, татар халкы әлбәттә мар туар үстерүгә, игенчелеккә һәм инде сәүдә эшенә дә хәвәс. Шуңа күрә әлбәттә Котлаулы һәм мәшәкатьле эшләрне берләштереп, бергәләшеп, һәм инде күмәкләшеп эшләү ул борынгыдан килә, шулай бит. Кичкенә генә өч сүздән торган сүз, өч хәрефтән торган сүз, әйме? Өме. Ә үзенә эшенә күпме мәгънә алган. Аралашу, берләштерү, һәм инде күңел ачу, шулай бит. Әйдәгез әле, кичәнең программасын һәм чакырылган кунакларны кем алар? Нәрсәләр көтә тамашачыларны? Әй, Гөлназ, бик дөрес әйтәсез. Эчкенә хәрефтән торган менә шул өмә сүзе бик зур мәгънәгә ие. Өмәгә халык килеп, күңел ачып, бергәләшеп эшләгәч, өмәләр алар тиз генә узып китә. Ә безнең авылда гомумән өмә үткәрү бик җиңел. Бездә халык бик тату һәм бик бердәм. Ә шулай да шушы өмәләрне уздырырга Һәр вакыт ярдәм кулы сузган авылдаш егетебез, хәйриячебез бар безнең. Аларга ул халкына зур рәхмәт җиткерәсебез килә. Һәр даим һәр өмәләрне үз өстенә зур өлешен ала. Аның исемен дә әйтеп китсәгез була. Аның исемен сезләр әйтеп сатлыйбыз. Күстебездән куркабыз. Безнең Қуаз өмәсенең чакырылган кунаклары иң беренче үзебезнең районнан Илхам ансамбле, Нардуган, Жерхан бию ансамбле, һәм инде Қуазан кунакларыбыз Зәкәрия төркеме кертелә. Рәхим итегез, килегез, күрегез, бик күңелле узачак. Қуаз өмәсе ул татар халкыбызның борынгы бәйрәмләренең берсе һәм кызганычка каршы ничектер ул онытылып бара, шулай бит. Ә менә сез аны ничектер яңартасыз, шулай бит. Әйе, Гөлназ, безнең гомумән авыл китапханәсе инде ничә еллар авылның гореф-гадәтләрен, йолаларын саклап калу өстендә зур эш алып барабыз. Без инде Қуаз өмәсен генә түгел, инде бик күп йолаларны тыргыздык. Без ырчык бәйрәмнәр уздырабыз, варенье фестивален, һәм безнең әле Кылмакчы авылындагы булган ул катлама бәйрәме, без аны яңарттык. Аны елда уздыра башладык. Хәм безнең хәйриячи егетләребез, Аллага шөкер, әле Сабантуй бәйрәмен саклап калалар.
Ансы да зур шатлык. Әлбәттә, халкыбызның ғөрүф-ғәдәтләрен үлкен буын ғына түгел, ә безнең әлбәттә яш үсмерләребез, балалар билеп, аңлап, сиңдереп, үсеп белергә тиеш шулай бит. Яш үсмерләр катнашамы? Әйе, Гөлназ, безнең һәр бер чараның, һәр бер йоланың төп максаты менә шул бездән соң киләчәк буынга тапшырып калдыру. Өмәдә казымәсендә 3 яшьтән алып 14-15 яшьлек балалар катнаша. Алар өлкән апалар белән канат сыдыраячаклар. Аннан соң апаларының казлары чишмәгә баруга әзер булганчы фольклор уеннар уйныйлар. Күңелле була бик. Гаиләләр белән килә торганнар да. Әйе, әниләре белән киләләр балалар күбесенчә. Шуннан соң шулык балалар шул ғәрәф-ғәдәтләрен саклап калу ниятеннән менә шундый матур казиннәргә тутырып, апалары, киянтаскан апалары артыннан чишмә юлына аларның аяк изенә кас каурылары бәреп баралар. Ә бу инде бу хуҗаның икенче елга да казлары бәпкәләре күп булсын, менә шулай тезелешеп, су буена төшсен дигән ниятә эшләнә. Шундый йолалар. Бик матур була торган. Бик матур, балаларыбыз күп катнашал, әлхамдулилла шикер. Бәйрәм чарасына ям өстәп дигәннән, өмәшләрне, катнашучыларны, үзебезнең татар халкы милли ризыклар белән сыйлыйсызмы? Әйтик, бурай бутқасында, каз бәлешеме, каз шулпасы дисәк тә була. Менә андыйлар көтеләме? Ризыклар, тәмнәтемнәр. Көтелә. Безнең сый эстәләребез бик бай булачак. Безнең быел каз шулпасы, көтә килгән кунакларыбызны каз бәлешләре, бул өмәчеләр йортында гына түгел, шулай ук чишмә буенда безнең каз майы белән майланган кыйматлар пешәчәк, һәм казаннарда каз быткалары белән сыйлаячак, без казанда пешкән. Кирергә кирәк инде ул эшләргә, әлбәттә. Дания Халиловна, каз мәсе бәйрәмендә ярминкә булачакмы безнең килгән кунакларыбызга? Без каз сатып алырлык хәл. Безнең барсына да җитәрлекме бөтен кунакларга да? Әйе, Гөлназ, безнең чишмә буеннан соң мәдәният йортына күчәбез. Мәдәният йортында 6 точкада ярминкәләр барачак. Ярминкәдә төрле-төрле каз продукциясе, үрдәк, тавык итләре сатылачак. Бер точкада сөт ризыклары, бер точкада сыер итеннән продукциялар һәм пешкән тәм-тәмнәр сатылачак. Тавык шашлыклары, бөтен тәм-тәмнән дә авыз итәргә сатып алырга була. Килгән кунаклар үзләре белән карталарын яки акчалар алып китәләр. Каз белән китәчәкләр, димәк. Әйе, каз белән китәчәкләр. Дания ханым, сезнең Кылмакчы авылында казларны нәрсә белән тутыралар һәм яңа ел бәйрәменә әзерлисезме сез бу ризыкны? Әлбәттә инде, Гөлназ. Менә шушы фырсаттан файдаланып, каз мәсендә инде мин бер казны үземә алып куям. Каз инде ул яңа ел табынының төп ризыгы дип уйлыйм мин аны. Кыска гына рецепт. Андый тутырылган казны бер суткалыннан суга салып торасың. Бер 10 литр суга 1 кило тыз. Судан алгач бер суткадан соң эченә мин бәрәңге, кара җимеш, яшел алма салам. Тышына аджикалар ышкып, тәм-тәмнәр ышкып, рукавага тыгып, духовкада 2 сәгатьтән каз әзер. Яңа ел табыны. Әфәрин. Не бит, яңа ел каршыларга булашлай бит. Рәхәтләнеп гаилә белән. Дания ханым, безнең тамашачыларга сездән теләкләр һәм инде әлбәттә бәйрәмгә чакырып калуыгызны сорыйбыз. Рәхим итегез. Теләкләрем изге Гөлназ, хөрмәтле тамашачылар, барыгызны да Кылмакчы авылына 8 декабрь көнне каз фестивален күрергә китеп калабыз. Безнең гомумән авылыбызда бит табигатьнең иң матур җирендә урнашкан. Авылыбызга килеп керү белән уң якка игътибар итегез. Анда сезне авылыбыз исеме язган,
имен урманы, имен агашлары үсіп тұра тұрған тау қаршалашақ. Әйінде ішкерек ұзғаш. Міне-міне табадан тішем деп тұрған. Декабр ақырында тізетлендіруден сұң ашылашақ. Мәчетіміз нұр беріп сізіне қаршалашақ. Ә ауылыбыз ұртасындағы ұзған елгіна тізетлендірген инеш чешмесі. Біргәліп, кентәлерге қазыларын асып, ауыл мыңнары білен, гармонлар білен чешмелерге қаз жорға барымыз. Ә чешме бойында яңғыраған мыңнар, қайсығызныңына көңілін ешлік қалып қайтмас та, қайсығызныңына желкіндірмес екен. Шыңа көре барығызны да кітіп қалабыз, келегіз, көрігіз, кітәбіз. Дания ханым, бек зур рахмет, шынды матур шақыру. Ишеттілер біздің тамашашыларыбыз, әлбәтті келме қолмаслар деп ойлем. Келегеніңіз үшін сізге бек зур рахмет. Әлбәтті, хамиде біздің тамашашыларыбызға, хам сізге шақсан, тотар халқы біздің миллилігін, хам ғұрып-ғадәтлерін ұнытмайық. Шылай бит. Әйе, бүтін шараларының, бүтін елаларының тіп негізі біздің келешек бұғынға тапшырып қалдыру. Құрметлі тамашашыларыбыз, есігізге түшірем. Бүгін біздің студиямыздың қонағы болды Құлмақшы ауылының кітапханашысы Дания Ғайфиева. Сізге әлбәтті исәнлік саулық тілеп, мен Гүлназ Қашаева сау болашам. Келесі шырашылыққа қадар. Сау болыңыз.